Урезмет ауыл җирлеге җыенында район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов, ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, Август Муслим агрофирмасы вәкиле Айдар Латыпов катнашты. Җирлектә башлангыч мәктәп, мәдәният йорты, клуб, китапханә, балалар бакчасы бар. 3 медицина хезмәткәренең икесе башка авыллардан килеп эшли. Җирлек башлыгы Альфир Закирҗанов үзара салым акчасын җыюга һәм аны файдалануга тукталды. Урезмәттә үзара салымны 700 сумнан, бүләк Сикия һәм Чишмәдә 1000 сумнан җыйганнар. Фельдшер Алсу Шакирова үз чыгышында вакцинация үткәрүне төп проблема дип атады. Ветераннар советы җитәкчесе Флюр Фазлетдинов сорауларны бергәләп хәл итеп, ярдәмләшеп яшәргә өндәде. Август Муслим агрофирмасы вәкиле пай җирләре өчен ашлык була, салам үзебезгә дә җитми диде. Халык исеменнән чыгыш ясаган Гүзәлия Шәйгәрданова җирлек хезмәткәрләре эшен югары бәяләде. Хастаханәдә табибларга чиратның зур булуын ачынып әйтте. Урезмәт сөтчелек комплексы төзелеп бетүгә, аннан таралган исне бетерү юллары да булсын иде диде. Октябрь авыл җирлегендә 177 хуҗалыкның 16-сы буш. Җирлектә 361 кеше яши, 158-е эш яшендәгеләр. Уку яшендә 20 бала, әмма мәктәпкәчә яшьтә бер генә сабый да юк. Авыл җирлеге башлыгы Илгиз Ханнанов үзара салым акчасының күләмен һәр авыл үзе хәл итте диде. Бу средствалар җыелып беткән. Шул хисапка юллар ремонтланган, Октябрь авылында чишмә юлы ясалган һәм су башнясы төзекләндерелгән. Сөякәйдә су башнясын рәсмиләштерү барган. 2021 ел үзенчәлекле булды дип әйтеп киттек. Яз җәйнең коры килүе суны куллануны шамадан тыш арттырды. Су белән тәэмин итү үзенчә катлауланды. Башка елларда шул айлардагы түләүләр белән чагыштырганда, әлеге елдагы түләүләр 3 рет артты. Ягъни суны куллану инде башка ел белән караганда 3 рет артты дип әйтәбез. Резервта торган су скважинасын файдаландык. Су белән тәэмин итүдә проблемалар булмады, әмма түләүне җыю кыенлашты, диде җирлек башлыгы. Авылыбыз уңаякка юнәлеш алып бара инде. Чишмәләребез каралып, басмалар төзекләндерелде, урамнары рәтләнде. Проблемалар дигәндә, күп инде проблемалар, газлар артып торганда, зарплатабыз да артыбрак китсә әйбәт булыр иде. Бөтенебез дә шул агрофирма, Август агрофирмасында эшлибез. Эшләгән урыннарыбыз әйбәт, элекке сымак фирмаларда эшләмибез, яңа фирмалар. Мөнира Арсланова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе.